Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба кайбер темалар турында. Шолы пляжларында эшек инфекциясы тоякчыклары табылды. Шәһәр халкы бу хакта нәрсә уйлый? Шәһәрдә Фикрәт Табиев яр буена керә торган җәяүлеләр юлын яңарта башладылар. Эшләр кайчан тәмамланачак? Каскадерлар, татар эстрада йолдызлары Илсия Бадретдинова, Россия башкаручысы Светаның чыгышлары яр Чолыда төзүчеләр көнен билгеләп үттеләр. Шолы пляжларында эшек инфекциясы тоякчыклары табылды. Бактерияләрне Роспотребнадзор белгечләре соны тикшерү нәтиҗәсендә ачыклады. Камы елгасында моңарчыда су коюну кодгый тыела иде. Хәзер табиблар аеруча киңәш итми. Шәһәр халкы бу хакта белә микән? Камы елгасына Лилия Хабибҗанова барып кайтты. Самое главное – это здоровье. Тем холоднее вода, тем эффективнее, тем здоровее человек становится. София Иванова үзем морж дип атый. Ул салкын шишмә суында гына кыена 2-3 минут белән генә шикләнмим, суда озаграк йөзә. Шишмә суы чиста да сәламәтлек өчен дә файдалы ди ул. Сюда я вообще даже, можно сказать, как бы брезгую, потому что тут всякая всячина, зелень и вода как бы не очень приятная. Я думаю, тут много очень палочек всяких. Камы елгасы төсү белән дә хәзер бик үк матур күренми. Август ахыры су яшел төсмер ала башлаган. Моннан тыш Роспотребнадзор белгечләре эшек инфекциясе тоякчыкларын ачыклаган, әмма су коенучылар саны барыбер кимеми. Да никак не может быть палочкларнилар. Да ведь су астан чишмә суы чыга. Элегелектәр монда чишмәләр бигәйбәт. Ну что сделаешь, жарко людям, охота купаться, все равно купаются. Да там грязная вода на камне. Я только вот в роднике, тут и там, там уже она вся цветет, вся пахнет. Табиблар сак булырга чакыра. Эшек инфекциясе тоякчыклары күзгә күренми, әмма бик куркыныч. Аеруча балаларда авыр чагыла. Гадәттә ул ашказанын зарарлый. Когда люди пьют и глотают воду, конечно, могут быть различные симптомы. В первую очередь это кишечные симптомы. Это головокружение, это тошнота, рвота, это повышение температуры, это нарушение стула и появление патологических примесей в стуле. Эшек инфекциясеннән тыш Кама елгасында зәңгәр су төстәге топның пайда булуы да борчый белгечләрне. Берәүләр аны табигый күренеш дип уйласа, икенчеләр нефть продуктларына ошата. Поверхностное загрязнение, тем более вот такими плотными участками, можно даже сказать, и разводами идет. Я думаю, что это все-таки какое-то промышленное. Больше всего, что это загрязнение содержит какие-то жиры, может, технические масла, возможно. И вот после нескольких дней их окисления, они приобретают такой белесый цвет. Зәңгәр су тап түбән Кама сусаклагычында да ачыкланды. Белгечләр суны тикшерүгә алдылар. Әлеге күренешнең сәбәбе соңыннан билгеле булачак. Лилия Хабибҗанова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәрдә Фикрәт Табиев яр буена керә торган җәяүлеләр юлын яңарта башладылар. Эшләрне якын арада тәмамларга вәгъдә итәләр. Чөнки бу шауларның иң яраткан ял итү урыннарының берсе. Вакытлыча уңайсызлыкларны шәһәр халкы ничегрәк кабул итте? Толырак безнең сюжетта. Юлдагы сары зәңгәр дулкыннар үтеп баручыларның игътибарын җәлеп итә. Башланган эшләргә шәһәрдәшләрнең күбесе сөенә. Тәртипкә китерелгән яр буен күрү күңелле диләр алар. Шулай ук чалылылар кайбер җитешсезлекләрне дә билгеләп үтте. Ну, недостатки вот эти вот бугорки бы, конечно, желательно бы, конечно, убрать. А так нормально, потому что дети падают вот с самокатами. Поймала себя на мысли, что когда они успели покрасить, то есть смотрю уже буквально до самого берега, идут вот эти волны цветные, настроение поднимается. Вообще это мое любимое место, я люблю здесь гулять, когда приезжаю в набережные Челны. То, что здесь красят, классно, то, что уделяют время и деньги городу. Хәсән Туфан урамыннан Табиев яр буена алып баручы тротуарны халыкның күңеленә хуш килсен өчен ачык төсләргә буярга булганнар, дип аңлатты автомобиль юллары предприятиесе директоры Марат Анисимов. Эшләр тәмамланганнан соң җәяүлеләр юлы сары кызгылт төстә булачак. В настоящее время ведутся работы по обновлению, по покраске верхнего слоя. Я думаю, что жители заметили и им будет приятно ходить по такому тротуару, по обновленному. Помимо этого, у нас были обращения от жителей по 17-му комплексу вдоль Хасана Туфана к улице КамАЗ-Мастер. То есть жители просили, там был тротуар существующий, но жители просили его уширить. Мы, естественно, пошли жителям навстречу. Шул ук тәртиптә яр буендагы тротуарны гына түгел, Хәсән Туфан урамыннан КамАЗ-Мастер урамына таба җәяүлеләр юлын да яңартачаклар. Айзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
Шәһәрдә селе һава торышы аркасында гына түгел, узган җомгада Ярбуе паркы мәйданында бик кайнар иде. Ярчалыда төзүчеләр көнен билгеләп үттеләр. Каскадерлар, татар эстрадасы йолдызлары Илсия Бадретдинова, Россия башкаручысы Светаның чыгышлары. Бәйрәм ахырында салют булды. Чараның иң якты мизгелләре белән без сезнең белән уртаклашырга әзер. Янган бөҗралар аша сикерү, хәрәкәт вакытында бер юлы 2 тәгәрмәчне алыштыру һәм бу әле номерның бер өлеше генә. Бу Тольятти каскадерларының экстремаль тамашасы. Бәйрәм бик матур, исәбәтеннән бик яратып киләбез. Ике концертында булдым, менә 3нче тапкыр мәйданга килдем. Бик әйбәт җырчы. Кәефләребез бик яхшы, Илсия Бадретдинованың концерты бик яхшы бара, бик ошый. Яратабыз. Тагын кабат килсеннәр. Алга таба Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын чакырылган йолдызларның чыгышлары көттем. Беренче эстафетаны Илсия Бадретдинова кабул итеп алды. Концерт программасы сәгать ярымга диярлек сузылды. Тамашачылар да артистка кушылып бик актив җырладылар. Бик матур шоу программа карадык. Автошоу карадык. Прям иттереп, шаккатып әле мондай нәрсә күргән юк иде. Башка артистларның чыгышларын карадык. Чынлап та бик югары дәрәҗәдә оештырылган бик грандиоз бәйрәм. Мин котлыйм үземнең исемнән дә, төркемем исеменнән дә. Төзүчеләрне, Чаллыдагы төзүчеләрне генә түгел, гомумән барлык төзүчеләрне дә профессиональ бәйрәмнәре белән тәбрик итәм. Бәйрәмнең хитлайнеры Россия йолдызы Света булды. Ул вакытны бушка сарыф итмичә, үзенең легендар хитларын башкаруга кереште. Кичке сәгать 9-да Ярбуе паркы мәйданы якты нурларга күмелде. Төзүчеләр көне матур салют белән тәмамланды. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Зур Бенгал юлбарыслары һәм Африканың йырткыч арысланнары хәзер Ярчалыда шәһәргә беренче тапкыр коллизиум Шапито цирка килде. Барлык теләүчеләргә өчен әкият илендә булырга һәм үзләрен тылсымлы дөньяның бер өлеше итеп тоярга тәкъдим итәләр. Артистлар Ярчалыда 4 сентябрьгә кадәр булачак. Цирк 65-нче комплекстагы Эссен сәүдә үзәге янында парковкада урнашкан. Цирк Шапитоға керү юлында зур чират тезелгән Ярчалыда өчен бәйрәм шәһәр халкын һәм кунакларын киң кылач белән иң күңелле сахару клоуны каршы ала. Эксклюзив номерлар һәм искиткеч тамашалар игътибарсыз калмый. Көчле эквилибр, акробатик дуэт, җиде жонглерлар, акробатлар, чыгышы, иллюзияләр һәм тылсымлы шоу, тере кырыш кеше, Африка арысланнарының һәм Бенгал юлбарысларының прайда корольлеге зур аттракционы. Буларның барысында коллизиум Шапито циркының серле гөмбәзе астында күрергә була. Мы привезли шикарную программу для детей и для взрослых. Шоу африканских львов и бенгальских тигров. Будем рады видеть вас в нашем прекрасном зале. Наши артисты ждут очень встречи с вами. Приходите, будет весело. Тамаша балаларда гына түгел, өлкәннәрдә дә чын-чынлап соклану уятты. Представление нравится, молодцы ребята. Стараюсь хлопать, важна поддержка зрителей и отзывы зрителей. Молодцы, шоу прекрасно. Первый раз в цирке, впечатление потрясающее, все нравится. Что вы запомнили? Как вес тяжело поднимали. Мондый тамаша безнең шәһәрдә әле булганы юк иде, өчен әкият илендә булырга һәм үзегезне тылсымлы дөньяның бер өлеше итеп хис итәргә өлгерегез. Шапито цирк 65-нче комплекста Эссен гипермаркеты парковкасында урнашкан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 15 по 20 августа. ТЦ Грин, 1-й этаж.